Авыл якын. Авыл якын. Мин Минем дә дусларым бар. Әнкәм шунда. Мин инде башта үземне шәһәр малае дип әйтеп уйлап йөри идем. Мин инде Мин бөтен язган әсәрләр шәһәр турында. Шулай бит инде. Шуннан инде үземне авылда туып үскән малай дип, авыл малае дип тә монда кайттым. Менә утырткан бер әйберем үсмәде. Авыл теге мине җәзалаган күк түгел, мин әзрәк кенә шундый әйберләр дә булды. Хәзер мин үземне белмим инде, авылныкымы, шәһәрнекеме дип әйтергә. Ләкин миңа авыл якын, мин менә шушы җирне яратам. Шунда яшәйсем килә. Әйбәт әйбер булса, кайда да языла инде ул. Аннан соң язганда бит аның әйбәт икәнен дә белмисең. Менә язганда бөтен әйбер дә нык әйбәт кебек тоела. Мин язганда инде бөтен әйбер нык, менә моннан да әйбәт әйберем юк дип уйлыйм. Шулай дип уйламасам, язмас та идем. Шуннан шуннан язып бетергәч, күпмедер вакыт үткәч кенә аның пүчтәк әйбер икәнен аңлыйсың. Ну, авылда да, Аллага шөкер, менә мин авылда языла, Казанда языла. Ә мин яза торган җирләрем Мин эш өстәлләрем Тик мин утырсам, алар үзләре эшләп яшәгән кебек. Менә мин мин сөенәм. Тик Аллага Аллага шөкер дип әйтәм. Нинди генә эшкә тотынсам да, Ходай Тәгалә үзе эшләп бетереп бирә. Китап романы Уфада язылды. Мин Уфада үз бүлмәмдә күпмедер өлеше менә мин Казанга күчеп килгәч, мин аны төзәтеп чыктым инде. Ну, нормально аны әйбер бирә. Мин яратам аны. Мин авылның проблемалары менә без әз. Һәм әйтә, менә бу өй буш, теге өй буш, монысы буш дип бит. Менә тулы булганын күрәсем килә. Шунда авылда балалар уйнап йөргәнен күрәсем килә. Татарча сөйләшеп, менә без элек менә монда туплар тибешеп, ничектер менә урам тутырып уйнап йөри торган идек. Менә мин шундый чакларны күрәсем килә. Мин авылның шундый чагын күрәсем килә. Балалар бармы соң анда? Әзме күпме? Татарча сөйләшәләрме, урысчамы? Татарча сөйләшәләр. Эй, бу татар авылы бит инде, монда татарча сөйләшмәй мөмкин. Без инде монда бәләкәй чактан ук кемдер кайтып, мактанып, урысча сөйләнеп йөри башласа, без сразу иманны укыта торган юк. Менә шуның күк балалар монда, теге әле дә балалар шулай. Татарча сөйләшәләр. Урысча сөйләшкәннәре дә бар. Урысча сөйләшкәннәре өлкәнрәкләр. Алар инде шәһәрдән кайткан балалар. Ә монда туганнары үзебезчә инде. Безнең балалар бит. Ул проблемаларның проблемаларың булса, аның барысы да борчый. Бөтенесе дә иң борчыганы. Тегенсен дә эшләсе килә, монысын да эшләсе килә. Тегеңә дә җитешәсе килә. Әйтәләм. Татар китаплы халык. Менә мин китап дигән роман яздым. Әйме?